Алдагы матур кытлау сәламнәрен без Радищева бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең яшьлек таңында килгән матур юбилеен, 35 яшь тулган көнен, Яңа Терешка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Иркә Мунировна Юмангулова каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән беренчеләрдән булып, әтисе Мөнир Абдрәшитович, әнисе Зәйтүнә Зиннатулловна, кайнатасы Равил Софиуллович, кайнанасы Рабия Адылшевна кытлыйлар. Безнең сөекле кызыбыз гаиләдә нык көтеп алынган шәшкәбез булып, 3нче сабыебыз булып дөньяга туды. Шатлыгыбызның ул чак иге-чиге дә юк иде. 2 малай артыннан кыз бала күкрәккә кысып, миңа әнисенә дә, әтисенә дә олы сөенеч булды. Исеменә җисеме туры килдеме икән, без анарга Иркә дип куштык. Ул чыннан да бик иркә бала булып үсте. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында экономист һөнәрен үзләштерде. Ә инде 14 ел элек үзенең гомерлек мәхәббәте киявебез Рамил белән гаилә кырдылар. Шул дәврдә аларның 3 сөекле балалары туды. Алар бик үрнәк гаилә булып, матур гомер итәләр. Армый-талмый эшләп, күпләргә үрнәк булып, алар күптән түгел генә яңадан өй салдылар. Бәхетле гаилә булып, шушы өйләрендә матур яшиләр. Кадерле балабыз, 35 ел элек бәхетебез булып тугач, без сиңа күп өметләр багладык. Буларны барында син аклап чыктың. Йөзебезгә кызыллык китермичә, бары шатландырып яшәткәнең өчен рәхмәт сиңа. Сөекле кызыбыз, синең бик матур юбилеең җитте. Ихластан кытлап, без бары исәнлек телибез. Киләчәктә дә Рамил белән ыныкларыбыз Ранил, Амина һәм Расилебызны исән-сау гына үстерегез. Гаиләгезнең бәхете озын гомерле булсын. Эшләгән малларыгызның бәрәкәтен тоеп яшәгез. Кызыбызга 35, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләрен җыйдык, без зур итеп бер бәйләм. Телибез олы шатлыклар, бетми торган бәхетләр. Көтсен алда сөенерлек, тик бәрәкәтле көннәр. Шатландырсын якыннарың, сөендерсен балалар. Әти-әниең чын күңелдән бәхет теләп калалар. Юбилейлар кабатланмый, саннары алмашына. Шуңа күрә мизгелләрен кадерләп кенә сана. Җыелдык без бәйрәмеңә, сине тик кытлар өчен. Җырда бүләккә сайладык, тыңларлык булсын кешең. Кадерле киленебез, Иркәбез, яшьлек, акылың камил, йөзең кояш, йөрәгең мәңге яшьлек бишегендә тирбәлсен. Яшь каеннар зифалыгы телибез сиңа. Тәннәрең сау булсын, ягымлы көлүең гашыйк иттереп, күңелдә яңгырап торсын. Һәр чак шулай тырыш, эш сөючән, төгәллек һәм матурлыкның нәфис өлгесе булып калуыңны дәвам ит. Без кайнана-кайнатаң өчен үзебезнең кызыбыздай йомшак күңелле булуың. Хөрмәт иткәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Зәңгәр күктә яз кояшы кебек, тырышы кадерле без, гел елмаеп килеп, яшьлек бит ул гомерләрнең язы, яшә әле шуның кадерен белеп. Бакчаларда кышлар сайрап туймый, сине кытлап туган көнеңдә. Җир йөзендә булган изгелекләр сыйган синең күңел түреңә. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр сиңа туасы һәр кемгә. Кадерле Иркә Мунировна, әти-әниегез һәм кайнана-кайнатагыз исеменнән яңгыраган бар теләкләр тормышка ашсын. Юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңыны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда.
Син яңарттың бәхетләрне, Кылынчагым кыз балам. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята. Керфекләрің арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Туган көннән туеңача сакладык җил давылдан. Сине бүген озатабыз үз аллы тормышына. Фәрештәләр канат кагып торсын башышларыңда. Тик бәхетләр, тик шатлыклар юлдаш булсын юлыңда. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята. Керфекләрің арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Әниеңнең яшь чагыдай торасың күз алдымда. Аныкыдай карашларың хәтерләтә барсында. Горурлыкта, сагышта бар күз яшьләрендә безнең. Кайчан гына үсеп җиттең син кылынчагым минем. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята. Керфекләрем арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Иркә Мунировна Юмангулованы 35 яшьлек күркәм гомер бәйрәме белән ихластан бер туган абыйлары Самара шәһәреннән абыйсы Ирек, тормыш иптәше Оксана, балалары Реналь, Сызрын шәһәреннән абыйсы Илдус, тормыш иптәше Гөлия, балалары Алсу һәм Алия кытлыйлар. Кытлауларга күчәр алдыннан башлап, горурланып, синең хакта сеңелебез сөйләп китик. Безнең сеңелебез ире Рамил белән бик матур, сыкланырлык гаилә булып яшиләр. Горурлыклары булган 3 балаларын үстерәләр. Иркәбезнең хәленнән килмәгән эше дә бик аздыр. Ул уңган, тырыш, бар эшендә җиренә җиткереп эшләргә тырышучы хатын. Аның асыл сыйфатларының берсе ярдәмгә ашыгу. Аның һәр чак авыр вакытта сиңа кирәкле киңәше дә, шатлыкта мактарлык сүзләре дә табыла. Якыныбыз, менә инде сиңа 35 яшь тула. Хатын-кыз өчен бу вакыт, бу чор үзенчәлекле диләр. Син татлы җимеш сыман бик матур. Без әти-әнидән ераграк яшәгәнгә, сеңелебез Шөкер ешрак кунакка кайтып йөри. Кечкенәбез булганга күрә, без һаман аны сабый шикелле саныйбыз. Матур балачак ерак калып, барыбыз да ылыгаеп,
Өз гаиләләребез белән яшибез. Ләкин барыбер без бер-беребез өчен иң якын кешеләр булып калабыз. Бу шулай гомер буе да булсын. 35-кә җиттем бүген. Шатланып туя алмыйбыз. Ылыгайдың диеп әйтеп, һич шиксез куя алмыйбыз. 30-дагы сыман япь-яшь, бик матур күренәсең. Ләкин акыл тәҗрибәңне син туплап өлгергәнсең. Табының кырган, кунакчыл син, елмаймыйча көн итми. Синең сыман кешеләрне кемнәр икән үз итми. Без дә сине үз иттек бит. Шуңа җыйдык бүләкләр, чын йөрәктән ташып чыккан, олы булган теләкләр. Хөрмәтле Иркәм Мөнировна, без бар якыннарыгызның теләкләренә кушылып, юбилей хөрмәтенә сезгә җыр юллыйбыз. Ул Радищева бистәсенә назлы җил булып иссен. Бәхетле булыгыз. Сеңлем синдә зур өстең, шулай да һаман без бергә. Бер-беребезгә килтерәк булып, алсак иде гомергә. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыр аша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Чын күңелдән бәхет телим сиңа җыр аша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Абыем дип ихлас әйтүең минем өчен бик тә кадерле. Син булмасаң күрер идемме абыйларга булган кадерне. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыр аша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Гомер буе ясын иделәр, сеңлем диеп сиңа дәшәргә. Айгы күрми бәхет шатлыкта, бергә озак яшәргә. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыр аша. Синнән артык күзем сөенә,